Чираттагы кытлау сәламебез мәркәзебез Казан шәһәренә аша. Урта Терешка авылында туып үскән матур пар Юмангуловлар гаиләсе алтын көз айларында үзләренең түгәрәк юбилейларын билгеләп үткәннәр. Бүген 15 октябрь көнне 55 яшьлек юбилеен Юмангулова Сурия Абдрашид кызы каршылый. 28 сентябрь көнне яраткан тормыш иптәше Рафик Сафиулла улы Юмангулов та шулай ук 55 яшьлек юбилеен билгеләп үткән. Ике бәйрәмне бер итеп, якыннары бүген аларга матур кытлау иртәсе бүләк итәргә булганнар. Беренчеләрдән булып, Казан шәһәреннән кызлары Юлия, тормыш иптәше Радик, уллары Ривгат, тормыш иптәше Наилә, оныклары Роальд, Радель һәм Ранель иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Яраткан, иң кадерле, газизлардан да газиз кешеләребез безнең. 2-5-лене икегезгә быел язмыш дигән укытучы тигез куйды. Һәм бу билгеләрне хаклы килеш куюын без дә дәлиллибез. Ике якта гомер буе булган иң якты, ачык күңелле, олы йөрәкле фәрештәләребез сез. Бу дөньяга килгән мизгелдән бирле, бүгенге көнгә кадәр сез безне бар җилләрдән ышыклап яшәүче таулар сыман булып торасыз. Безнең бар уңышларыбызга шатланып, кайгыларыбызда йөрәккез аша үткәреп, борчылып яшисез. Икегез дә бу тормышта үз урыныгызны тапкан кешеләр буларак, гаиләдә дә, эшегездә дә бик хөрмәт ителгәннәрсез. Без барыбыз да сездән тик үрнәк кенә алып яшибез. Оныкларыгыз өчен иң яраткан әби-бабай булып торасыз. Бу матур юбилейларыгыз көнне сезгә иң мөһиме исәнлек, саулык, гаилә иминлеге телибез. Гомердә дә бала оныклар хәсрәте күрергә язмасын. Һәм мөмкинлегебез булган мизгелдә сезгә матур балачагыбыз, имин бүгенге көнебез өчен, төннәрен йокламыйча, көндезләрен барыбызның хакта уйлап яшәвегез өчен рәхмәт укып, түбән генә башыбызны иябез. Әни диеп безнең тел ачылса, әти диеп канат ныгыды. Гомер буе ике фәрештәбез, яклаучы да, терәк тә булды. Икесе дә әкрен генә әле улыгайып кына киләләр. Никадәрле кечле яратканны шөкер Алла, алар беләләр. Әби-бабай диеп оныклары йөгереп кочакларга керәләр. Әти белән әни исемнәрен хаклы килеш алар йөртәләр. Кытлы булсын матур юбилейлар, килдек сезгә алып теләкләр. Ихлас күңел белән сөеп дәшү, булсын сезгә олы бүләкләр. Иң ягымлы безнең әнкәебез, иң сабыр газиз әтием. Раббым Алла озак еллар шулай әти, әни диеп дәшием. Хөрмәтле Сурия Абдрашитовна һәм Рафик Сафиуллович, бар изге теләкләр дә чынга ашсын. Алдагы җыр бары сезнең өчен яңгырый, кабул итеп алыгыз. Yaşağın, əninin yaşağın, xətərliyim. Күңелләрдә сезәлдә яп-яш, әти җаным, әни кадерлем, әти әни йортта туган нигез, бәхет бишелде безнең гелебезгә, әти көтә туган нигезләрдә, әни көтә туган нигездә.
Юмангуловлар гаиләсе. Сурия Абдрашитовна һәм Рафик Софиулловичның 55 яшьлек юбилейлы туган көннәре уңаеннан туганнары. Абылары Шәүкәт Абдрашитович, тормыш иптәше Сурия Шабановна, Ринат Абдрашитович, тормыш иптәше Фәридә гаиләләре белән, апалары Румия, Нурия, тормыш иптәше Вилдан гаиләләре белән, кода-кодагыйлары һәм барча туганнары да җылы теләкләрен җиткерәләр. Яңа Терешка, Урта Терешка, Новоспасск, Сызрань, Болгары, Волгоград, Саратов, Самара шәһәреннән килгән бар теләкләрне дә чәчми-түкми укып китәм. Әниебез кочагында без 5 бала үстек. Барыбыз да бик тату, бердәм идек. Балачак еллары тиз үтеп китеп, менә кечкенәбез дә 55-ен каршылый. Мин бирегә килгәндә Сурюгым 1-нче сыйныфта гына укый иде әле, дип хатирәләргә чумган Сурия Шабановна. Иң якты яшьлек елларым алар белән бәйле. Гомердә дә без бер-беребезгә авыр сүзләр әйтеп, начар эшләр эшләп күңелләр рәнҗетешмәдек. Киресенчә, бергә, бердәм, тату килеш яшәдек. Улыгайгач Суриябез үз авылдашыбыз Рафик Софиуллович белән гаилә корды һәм татулыкта матур балаларын үстерделәр. Бүгенге көндә инде алар үзләре дә 3 тапкыр әби-бабай булырга өлгерделәр. Икесе дә алар бер-берсенә туры килгән матур пар. Берсе кызы ут булса, икенчесе басым су дигән шикелле. Шуңа дадыр инде тормышлары тулы. Гаиләләре үрнәккә куярлык бик матур. Кадерле кешеләребез безнең. Икегезне дә чын күңелдән матур юбилейларыгыз белән котлыйбыз. Теләгебез, әлбәттә, иң яктысы һәм иң җылысы, иң кирәклесе булган саулык ул. Бер-берегезгә терәк булып, кирәк булып, алтын туйларыгызга кадәр җитегез. Аралар ерак булса да, күңелләр алда да ерагаймасын. Бер көнлек дөньяда ешрак күрешеп, аралашып гомер кичерик. Туган гына аңлый сине, туган керә хәлеңә. Борчу килсә ул көенә, шатлыгыңа сөенә. Ялгышыңны гафу итә, жан тартмаса кан тарта. Бер җылы сүзе туганның бар кайгыны тарата. Мин бәхетле, мең шөкер туганнарым булганга. Яшәвем дә, яшнәвем дә бары алар булганда. Мал-мөлкәт туплап кемнәрдер арттыралар булганны, бер нинди асыл ташлар да алыштырмый туганны. Бердәм булып, тату булып яшәүләргә ни җитә? Өзмәгез туганлык җебен, гомер ул бик тиз үтә. Туганнарым, сезгә чын йөрәктән бер Алламнан сорыйм һәр кичтә. Барчагызда яшәгез муллыкта, кайгы-хәсрәт күрмичә һич тә. Йортларыгыз тыныч, имин булсын, балкып торсын уты шатлыктан. Табыныгыз һәр чак тулып торсын, үзегез тапкан хәләл ризыктан. Эшегездә насыйп булсын сезгә, күтәрелергә бөек үрләргә. Ихтирамын яулап һәр кешенең урыныгыз булсын түрләрдә. Бала хәсрәтеннән, бәлалардан, яман күздән Ходай сакласын. Усал ният белән йөрүчеләр сезнең ишекләрне тапмасын. Яман ширләр, төзәлмәс сырхаулар бер үк сезгә килә күрмәсен. Хаста булып, урын эсләрендә тилмерергә туры килмәсен. Бер-беребез белән аралашып, күрешеп яшик фани дөньяда. Бәхет бит ул сезне тоеп яшәү, туганнарым исән булганда. Хөрмәтле Юмангуловлар гаиләсе, юбилейларыгыз мубарәк булсын. Алдагы җырда якыннарыгызның музыкаль бүләге булып яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Senden alıp kayıtkan Süt suunda yuvan inek Işık şarık gilep dünler bu yer Biz üskenlik etken dinimeri Biz biş bala üstegen geybilen Yigüsmede girgen bışakta Hayırlısı buludur Ayşak'ta Bizim iş bala üstügen geybilen Yüzüme girgen uşakta Güzel keynin bir şatlığıydı İş hayırlısı buludur Ayşak'ta Biz
Biz üskende küpmü burcular Kurgenen ömür işinde Unutmağız engeymengesiyle Rahmet yalsın varsa işinde Biz bir bala üstegen gey bilen Digüsmede girgen ışakta Sen geynin bir şatlığı İş kaygısı buludım Ayşap'ta Biz bir bala üstegen geybilen Digüsmede girgen ışakta Sen geynin bir şatlığıydı İş kaygısı buludım Ayşap'ta Hazırinde jitken balalar biz Un hakkına nege yanında Unutmağız engeymengesine Rahmet yalsın varsın işinde Sana hakkına betirlik tügün Engeylerden kurgen Sünnen alıp kaytkan Sen suunda yugan ingelik Sana hakkına betirlik tügün Engeylerden kurgen izgelik Engey sünnen alıp kaytkan Sen suunda yugan Biz bir bala üstegen geybilen Uşakta Sen geynin bir şatlığıydı İş kaygısı bulurum Ayşap'ta Biz bir bala üstegen geybilen Yigüsmede girgen uşakta Sen geynin bir şatlığıydı İş kaygısı Ayşap'ta Sen geynin bir şatlığıydı İş kaygısı bulurum Ayşap'ta İş bəxti bulurum